Hürmetli YouTube kanalın qarab barışı milletdaşlarımız. Bugünkü qonağım ko'renekli tabip, şair, yazuvchi Naqib ağa Kashtan. Bizning bugün mana shulay ikov yozuvchilar birligi binasında hem aning shu huzur eshik oldinda engame qarab o'tiribizning bir sababi bor. Ul bir ibratli sabab deb aytar edim men. 1 Avgustda Fatih Burnash degan ko'renekli dramaturg, şair, milletperver edibimizning NKVD jalladlari tarafından atıp o'tiriluvine 80 yıl bo'la. 42 yılning 1 Avgustu. Mana onu xatirlab, onun ruhuna dua qila turgan kun, onun ijodina, tarjimai haline ko'z sola turgan kun. Endi menim mana Naqib ağa Kashtan bu bizning Yozuvchilar birligi a'zosi gina tugil, bu Fatih Burnashning tuğanı, avuldaşı, hozirgi Chuvashiya Respublikasining Botir rayonining Qirbekshi avulina da tug'ib o'sgan. Naqib ağa, mana durustdan da Fatih Burnash bitinde ul bik yoshli edebiyatga kelib kirgan. Ondan so'ng ataqli Muhammadiya madrasalarini tamomlagan. Ham umuman aning shajarasin sizdan da yaxshi biluvchi kishi yo'qdir. Tuğan da bo'lg'ach, avuldash da bo'lg'ach, ham qalam iyasi da bo'lg'ach, mana qo'lingda o'zing chiqargan bek zotli kitap. Biz indan so'ng Qirbekshi avulina bag'ishlangan bu kitap turida ayrim topshirishlarimiz, so'zimiz Fatih ağa Burnash haqida. Bek dürüst aytasan. Fatih Burnash 1898 yılını Beshik tog'ida tug'an. Ko'p balалы гаиләдә туган булгачтан инде ул аннан соң әтиләре аларның чирле була, имам хәзрәт инде ул нәселе муллалар нәселе. Аның әтисе дә мулла, аннан соң бабасы да мулла, бабасының әтисе дә мулла. Безнең авыл нинчә күренеп тора. Ул Нaqib ağa мулла нәселе белән гел менә шулай кыз ул алышып яшәгән бит инде шуннан да. Менә ул заманда муллалар кызларын биргәннәр мулла җегетләренә, мулла җегетләре мулла кызларына өйләнешкән. Я булмаса, нинди дә булса, теге князь, я булмаса помещик дип әйтергә кирәк. Шундый нәселләргә бер-берсенә өйләнешкәннәр. Мәсәлән, безнең Абдулман дигән әнинең прадедушка дип безне, әнинең бабасы дип әйтгәндә, аның кызы менә Fatih Burnashның Вәлид исемле хәзрәткә аның бабасының әтисе була, кияүгә чыга. Шуның белән дә Fatih Burnashlарның нәселе хатын-кыз ягыннан безнең әни нәселенә керәләр. Аннан соң инде шундый бер Казакстанга баргачтан безнең әбинең туган таныклыгын күрдем дә алып кайттым. Шәһадәтнамә. Дип әйтәбез бит инде. Алып кайттым да. Хәзер шундый кызыклы ни килеп чыкты. Әбинең әнисе Абдул Валиева дип язылган. Абдул Вали ул Fatih Burnashның бабасының браты, бер туган. Менә шулай иттереп безнең ике яклап бәйләнеш бара Fatih Burnaшлар белән. Беренчедән әнинең нәселенә керәләр, бөтен Burnaшлар хатын-кыз нәселенә. Икенче яктан безгә biz үзебез килеп керәбез, аларның хатын-кыз ягыннан безгә яңадан килеп керәләр. Менә шундый элек заманда шулай булганда, 3нче дәрәҗәдә туганлыкларга кияүгә биргәннәр һәм өйләнешкәннәр. Әгәр дә менә шуны карасаң, архивсыз да әйтергә булдырасаң, бу алар электән туган булганнар бер-берсенә дип. Менә шундый Борынгыларның дип әйтик, өметләре акланган, күренекле табиб һәм шагыйрь дөньяга килүенә аларның да сәбәпчеләре иде. Алар сәбәпче. Инде Fatih Burnashка кайтсак, нәселдә Burnashка хәтле менә иҗат белән мулланы әйтик, алар бит инде мәгърифәт кешеләре. Мәгърифәт таратучылар. Булай да яртылаш язучылык белән шөгыльләнгән дисәк тә була, чөнки иң грамотлы кешеләр муллалар булар иде. Шулай. Алар Мөхәммәдия мәдрәсәләрендә укуда бит аның менә. Тукайлар заманы, дим, Галимҗан Ибраһимовлар, һәм алар гражданнар сугыш чорында күтәрелеп китүе бик кызык шәхес бит инде. Бик дөрес әйтәсең, ул менә
алар язучылар ник дисәң авылның менә безнең мин кечкенә бала вакытта әйтәләр иде авылның эш тарихы бар дип. Югалган янәсе ул тарихлар. Аны озак еллар буйлап жүрдем. Нинди эш тарих булырга тиеш тә улныкы югалган барысы да. Кая киткәннәр алар? Шуннан соң архивларда җире эзләп таптым. Алар таныклыклар, метрики китаплары булып чыкты. Эш безнең авылда эш мәчет, эш муллада, эш һәр мәхәллә үзенекен туплап бара. Һәр мәхәллә үзенекен туплап бара. Алар авылда югалганнар. Архивларда сакланган, Уфада менә бар, һәм Казан архивында бар, бераз гына бар иде безнең район архивында. Вот аларны бөтенесен мин җыеп алдым шул архивларны. 1838-дән алып 1920 елга кадәр билгеле анда югалган әйберләр дә бар. Шул ук вакытта бик кыйммәтле шундай соңгы елларда артыгысы белән дә кыйммәтле язылган, анда тулы язылган, әтисенең исеме һәм бабасы язылган урыннар да бар әйтеге. Элекке заманда исемнәре генә язылып барган, кыска. Вот. Аннан соң күрәсең нинди дә булса теге мөфти хәзрәт күрәсең указ биргән һәм тулырак яза башлаганнар ниләрне архив документларын. Менә шуның белән дә күп нәрсәне эзләп тауып һәм аңлап була, тоташтырып була, нәселләрне бер-берсенә тоташтырып була. Менә шундый кызыклы нәрсә дә инде. Менә Фәткә Бурнашка килгәндә ул дөрес әйтәсең әтисе дә чирде булгастан инде, аннан соң күп балалы да булгаштан. Авыл ул заманда ярлы, ашлык еллары килеп керә бит әле соңыннан. Шуның өчендә менә әйтәсе килә 1907 елны әтиләре Мөхәммәдия мәдрәсәсенә Фәтки Бурнашны һәм Вафа Бурнашны укырга бирә. Алар бала чага гына бит, теге 98-дән 9 яшьтә генә була. Шәкертләр. Менә энесе 2 яшькә яшәрәк 7 яшьтә. Аларга беркем дә ул заманда ярдәм итмәгән авылдан. Ярдәм итүче юк. Шуның өчен дә Фәтки Бурнаш менә кечкенәдән үк Мәкәрҗә ярмәнкәсендә теге пешерүчеләрнең ярдәмчеләре булып эшләп, акча туплый үзенә яшәр өчен дип әйтергә кирәк. Аннан соң Казакстан далаларына барып, бала чагаларны укыта. Вот бик башлы җегет була ул. Аннан соң Тукайны бик ярата шул заманда. Аннан соң Тукай, менә шул Тукай үлгәннән соң инде аның өчен ни үткәрәләр, собрание дип әйтик, җыелыш үткәрәләр дә, шул җыелыш билгеле була да, аннан соң ул китәргә мәҗбүр була Мөхәммәдия мәдрәсәсеннән. Һәм үзлегеннән торып укытучылар ниен битерә, семинар дип аталамы, менә укытучылар ниен битерә дә ул, таныклык ала. Һәм урысча да, татарча да, һәм теге искечә дә, төрлечә бик төгәл язарга өйрәнә ул. Менә шундый дип әйтергә кирәк. Менә шулай иттереп ул аның әле ничек яшәешләрен белгән кеше юк. Ник дисәң язылып калмаган. Үзе репрессиягә эләгеп, менә атылып үтерелгән 1 августта безымянный лаг дигән нидә Куйбышев. Бу Самарада инде. Самарада. Куйбышев нидә Самарада атып үтерелгән. Һәм беркем дә белми, әйтәләр, аның язган бәлки булгандыр шигырьләре, ул бит поэмалар яза бит. Аның менә мин поэмаларын укыдым, бик зур шундый Казак кызы дигән поэмасы бар. Менә бик матур шундый язылган. Аның поэмаларын ул заманда иң яхшы язылган дип саналар, шул заман өчен. Әсәрләре пьесаларында шигъри үслүптә яза бит. Һәм менә ул шәһәр труппасы белән, Кәриев белән танышып инде, аның белән итеп шул пьесалар яза башлый. Шул вакытта Найденовның ниендә язып инде, күрәсең, аннан соң аңа театр аркылы бераз акча керә башлаган дип уйлыйм мин шундай. Анар тәрҗемәләр белән шөгыльләнә. Тәрҗемә, бик күп язучыларны тәрҗемә итә, урыс язучыларын һәм төрки язучыларны тәрҗемә итә.
Менә аның тәрҗемә әйберләре әле ничек дип әйтергә кирәк, бер кемдә кызыксынганы юк. Әле мин информация җыеп алган идем ул мәсьәлә буенча да. Әле бик теге эшләп бетерәсе әйберләр бар. Шуннан соң аның тәрҗемәләре белән шөгыльләнергә уйлап торам. Әле берәр әдәби әсәрдә язарга исәбең бардыр. Мин материал тупладым инде менә Фәтхи Бурнаш турында китап язарга минең планда бар. Хәтта әйтәләр, менә шундый мизгелләр бар, ни өчендер кайсы бер ниләр Фәтхи Бурнашны бүгенге көнгә кадәр яратып бетермиләр. Ни өчендер, вот ансын мин белеп бетермим. Әмма ләкин ул менә заманында репрессия корбаннары булган язучыларның балаларына ярдәм иткән. Күрәсең бит инде ярдәм итер өчен мал кирәк, үзең беләсең, акча кирәк. Бәлки ул кемгә дә булса гонорарында биреп бетермәгәндер. Ул тегеләрнең бит яшәр өчен кирәк. Моны бәлки мин шулай дип уйлыйм, ул ярдәм итү уңаеннан ничек тә булса үзенең дус кешеләреннән, ул чит кешенең гонорарын үзенә ала алмый билгеле. Әгәр дус кешесе булса инде ачуланмас дип алып үзе дә яшәргә тиеш бит инде. Җитешмәскә мөмкин дип уйлыйм мин үземчә. Шуның белән әйтәсе килә, менә Фәтхи Бурнаш гомумән алганда бик биек кеше ул. Андый кеше татар әдәбиятында юк дисәң дә, ник дисәң, күп кырлы кеше ул, күп кырлы. Җәмгыять эшлесе дә ул. Театрда да һәм анары менә әдәби тәнкыйть, әдәби тәнкыйть, аның әдәбият галиме дәрәҗәсендә әдәбият галиме дә ул, әдәбият галиме дә ул. Аннан соң драматург, менә драма Тахир Зөһрә драмасы аның эшләнеп бетелгән бердән-бер татар әдәбиятында әсәр булып санала. Тахир Зөһрә. Ул сәхнәләрдә куелып барадыр иде. Мин карадым. Тахир Зөһрәнең миңа бәхет булып дип әйтергә кирәк. Аннан соң аның менә соңгы елларга кадәр барды Яширәкләр дигән әсәре. Ул әсәр инде менә безнең авылның тормышыннан алып язылган әйберен теге. Син да инде бөтенләйне хәтта танысың да. Кайсы нәсел? Кешеләр үзләрен таныйлар менә. Карыйлар да театрда менә мин караган идем. Бу соңгы елларда күренми, менә берничә мәртәбә берничә ел караган идем аның ниләрен инде куйдылар, бик матур куйдылар. Халык менә дөрәү торып басып алкышлый зал. Андый хәлне күргәнем юк. Менә аның спектакль бетә, бөтен зал менә үзеннән үзе теге команда биргән кеп торып басалар да, менә кучала менә андый хәлне күргән юк иде. Менә шунысы кызык. Нәкыйб ага, сез тугансыз гына име? 42-нче ел, дәһшәтле 42-нче ел. Менә минем әтием дә 42-нче елы, Аллага шөкер, менә сез исән-сау ил агалары Фәтхи Бурнашны халәк була. Үзебезнең милләтпәрвәр ил агасы дәрәҗәсендә име хезмәтләр куйган. Ни бары 44 яшендә. Һәм алар татар язучыларыннан менә шу репрессияга җәлләтләр, НКВД җәлләтләре кул астына эләгеп, репрессияга эләгеп, кемнәр исән калган. Ул менә иң соңгы атып үтерүче һәм кабердә моңарчы билгел түгел бит әлеме. Юк. Менә шу әсәрләре белән безнең хатирәләребез Фәтхи Бурнашны яшәтә. Халык күңелендә аның иҗаты, әле Алла бисаның менә пьесалары да, куелмаганнары да, спектакль булып, кинофильмнар булып чыгар. Һәм менә авылдашы Нәкыйб Каштан тарафыннан роман буламы ул, әдәби документаль әсәрме, аларын да безнең милләтебез үз кулларына алып укыр дип әйтик. Инде Нәкыйб ага менә шу Фәтхи Бурнаш турындагы хатирәләребезне түгәрәкләп, менә тагын менә әле бит Кырбиксигендә име мәчеткә дә Фәтхи Бурнаш исеме биреләме, әле аерым музейлары да булыр. Менә шулар турында да дөрес әйтәсең, авылда менә соңгы вакытта Фәтхи Бурнашка памятник куйдылар. Менә шул Фәтхи Бурнаш исемендәге мәчет алдында аңа памятник куйдылар. Фәтхи Бурнаш урамы
шул мәчет урамы, Фәтки Бурнаш урамы. Аннан соң инде менә Фәтки Бурнаш исемендә безнең авылда мәктәптә Фәтки Бурнаш исемендә йөри. Фәтки Бурнашның исеме безнең авылда саклана һәм бик ничек дип әйтергә кирәк, авыл яшьләре дип әйтик, спектакльләр куялар. Бездә халык театры безнең авылда менә бердән-бер халык театры бар. Тәфкил заманында шундай яулап алынган иде. Халык театры дигән исем белән менә шулай итеп Фәтки Бурнаш туымында гыйман алганда бездә мәктәптә балалар ниләр шундай өйрәнеп көннәренә гел билгеләп торалар. Аның премиясе дә менә барлыкка китерелгән инде безнең Чувашия дини нәзарияте буенча эшләнгән инде ул премияны миңа да биргәннәр иде. Нәсел мәрҗәннәре дигән китап чыгарган идем мин. Анда 20дән артык шагыйрь, иң беренче урында Фәтки Бурнаш тора безнең. Безнең нәсел шагыйрьләре, аларның күбесе хәзер бу дөньяда юк инде. Менә китапта алар бар дип әйтәсез. Ул нәсел шагыйрьләрен bir ayrım tema ayrım tema бирсәң ярый. Бик кызыклы китап ул. Рәхмәт Нәкыйб ага истәлекләрең өчен.